Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Татарстанда фән һәм технологиялар елы. Текстны алганда да, сөйләм датасетларын алганда, гомумән мәгълүматларны алганда, аны кыскача шул семиотика дип атарга була. Без шулар белән эшлибез. Казанда Нәүрүз театраль форумы бара. Музыкаль театр турында күптән инде сүзләр йөри. Шуңа күрә без уйладык та, менә быел шундый укуларны, бик тәҗрибәле педагогларны чакырттык. Чулпан үзешчән театрында премьера. Ижаудан безнең репортаж. Без әгәр дә башкача яшәгән булсак, бу яшькә кадәр яши алыр идек микән? Картиналарында кеше язмышы, Әлфия Мөхәммәтова күргәзмәсе. Эшләрем дөньяның 14 музеенда саклана. Бу минем өчен зур казаныш. 2024 ел Татарстан Республикасында фәнни-технологик үсеш елы. Гуманитар юнәлештәге төрле электрон проектлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Алар Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Гамәли семиотика институты һәм Татарстан фәннәр академиясе белән хезмәттәшлек итә торган башка фәнни оешмалар катнашында башкарыла. Бүген без сезне Гамәли семиотика институты эшләгән электрон проект белән таныштырырбыз. Ранковая система дип әйтергә кирәк инде. Без нәкъ менә шул текстны алганда да, ул башка сөйләм датасетларын алганда, гомумән мәгълүматларны алганда, ул аны кыскача шул семиотика дип атарга була. Без шулар белән эшлибез. Гыйльмуллин Ринат Абрегула 1975 елда Актанышта туган, Казан дәүләт университетының кибернетика һәм хисаплау математикасы факультетын тәмамлый. Физика-математика фәннәре кандидаты. 2020 елдан Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Гамәли семиотика институты директоры. Нигездә без 3 юнәлеш буенча эшлибез. Беренче юнәлеш ул татар теле компьютерларда ничек кулланып була, язырга, бастырырга, драйверлар, шрифтлар, стандартлар эшләү мөмкинлеге. Икенче юнәлешебез ул безнең күбрәк фәнгә бәйле. Өченче юнәлеш турында әйтеп китәргә кирәк, ул бик тирән. Шушы технологияларның эффектив яктан эффективлыгын үстерер өчен яңа системалар кирәк, яңа интеллектуаль технологияларны ясарга кирәк. Монда да безнең ачышларыбыз бар. Нәкъ менә татар теленең мөмкинлекләрен, шушы системаларны эшләгәндә кулланырга мөмкинлекләре бар икән турында. Без 3 юнәлештәге һәр проект хакында аерым сөйләячәкбез. Бүген чират шуларның берсе Туган тел татар гомум тел корпусына. Аның белән безне Булат Хакимов таныштырды. Хакимов Булат Эрнәс улы 1979 елда Казанда туган, Казан дәүләт университетының татар филологиясе тарихы һәм көнчыгыш телләре факультетын тәмамлый. Филология фәннәре кандидаты, фәнни кызыксыну сферасы, татар теле, яңа технологиялар, компьютер лингвистикасы, тәрҗемә, Казан федераль университеты
университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты билингваль һәм цифрлы белем бирү кафедрасы доценты, гамәли семиотика институтының әйдә баручы фәнни хезмәткәре. Дөньяда иң беренчеләрдән булып тел корпуслары чит телләр өчен төзелә. Илебездә рус теленең дә шундый зур дәрәҗәле корпусы эшләп килә. Татар теленең корпус тибындагы ресурсы берничә. Менә безнең корпус ул нәкъ менә гомум тел корпусы һәм аның максаты телне аның бөтен күп төрлелегендә чагылдыру, телнең менә бөтен вариантларын, байлыгын чагылдыру. Корпусның үзенчәлеге шунда, аның төп элементы, нигезе ул текстлар базасы. Аларны топлау өчен төрле усуллар файдаланыла. Мәсәлән, кәгазьдә китап булып басылып чыккан төрле текстларны, әсәрләрне сканер аркылы кертү. Уның өчен институтта махсус сканер бар. Текстлар корпуска урнаштырылганчы эшкәртелә, махсус уртак текст форматына күчерелә һәм мәгълүматлар базасында саклап куела. Бүген текстларның гомуми күләме 200 миллион сүзгә якын. Текстлар корпусы ул электрон китапхана түгел. Аның сайтына кирип, әсәрләрне, текстларны карап укып утыра алмыйбыз. Корпуста исә төп максат лингвистик, ягъни тел билеме ягыннан тикшерүләр башкару. Һәрбер текстка махсус разметка дип аталар рус телендә, татарча тамгалау ясалган. Бу текстагы сүзләрнең һәрберсенең сүз төркеме, инде грамматик категорияләр белән төрләнгәне. Исемме, сыйфатмы, фигыльме, аның килеше, саны, заманы, заты саны, менә безнең татар грамматикасында нинди грамматик категорияләр бар, алар барысы да билгеләп тамгалап чыгылган. Һәм аның өчен әле шулай ук институтта ясалган махсус автоматик анализатор программалар файдаланыла. Туган тел корпусы актив кулланыла. Ул тел белгечләре, фәнни хезмәткәрләр, укытучылар өчен зур ярдәмлек. Корпус нинди дә булса сүзнең кулланылыш мисалларын эзләүгә, материал туплауга сарыф ителгән вакытны күпкә кыскарта. Корпусның фән өчен әһәмияте дә шуннан гыйбарәт. Корпус даими тулыландырылып, технологик яктан камилләштерелеп торыла. Корпуска куелган текстларның авторлык хокуклары тулысынча сакланыла. Текстлар кабатланмый. Инде сайтның үзе белән танышыйк. Сайт 3 телдә ясалган, төп битендә корпус турында төп гомуми мәгълүмат, төп биттә корпуска бәйле яңалыклар чыга. Аерым битләрдә публикацияләр исемлеге бар. Һәм шулай ук куллану буенча күрсәтмәләр, ягъни инструкция. Төп бит ул эзләү. Корпуста сүзне ике төрле режимда эзләргә мөмкин. Сүз формасы буенча, ягъни алай андый режимда эзләгәндә ничек язылган, нәкъ шул формада эзләп тама. Һәм шулай ук лемма буенча эзләү режимы бар. Алай итеп эзләгәндә, мәсәлән, җумһурият дип язабыз, һәм күбрәк мисаллар чыга, чөнки монда җумһурият, җумһуриятне, җумһуриятләр, җумһурияте дигән килеш белән дә, сан белән дә, тартым белән дә, менә нинди төрләнешләр булырга мөмкин. Барлык формаларда бер эзләү ярдәмендә генә табыла. Без инде хәзер менә шу мисалларны үзебезгә саклап та куя алабыз махсус төймәгә басып. Гүлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Казанда Нәүрүз театраль форумы бара. Быел ул 8-нче мәртәбә оештырыла. Форум кысаларында төрледән төрле белем бирү дәресләре, остаханәләр каралган. Катнашучылар актерлык осталыгы, сөйләм теле, режиссура, пластика, театраль тәнкыйть кебек дәресләргә йөри алды. Сүз Эльвира Хөснетдиновага. 8-нче халыкара Нәүрүз театраль билим бирү фестиваль форумында катнашырга 200 кеше теләк белдергән. Алар Казакъстаннан, Дагыстан, Якутия республикаларыннан, Смоленский, Курский, Сургут, Рязань шәһәрләреннән, иң күп катнашучы Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан. Форум нык файдалы. Менә без беренче көн килдек, үзебезгә шундый яңа төрле формалар, яңа төрле актер ягыннан яңа төрле тренинглар белдек. Һәм дә инде бик шатбыз.
рәхмәт кенә әйтәсебез килә. 2022 елда катнашкан идем. Мария Маркелында катнаштым. Анда инде менә шуннан соң бик гашык булдым Нәүрүз фестивалендә, чөнки ул минем өчен менә дуслашу, аралашу, туганлык җепләрен ныгыту дисәк тә була театрлар арасында. Бу елны инде мин пластикага язылдым, чөнки теге төрле елларда инде төрле мастер-классларда катнашасы килә. Бер атна буена катнашучылар төрле остаханәләрдә белем алды. Дәресләрне Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка ире шәһәрләрдән килгән 41 мөгаллим бирде. Алар театр сәнгате һәм менеджмент өлкәсендә Россиянең иң алдынгы белгечләре. Әйтик, Вениамин Фельштинский исеме театр өлкәсендәгеләргә таныш. Ул режиссер, профессор, Россия театр әһелләре берлегенең театр мөгаллимнәре советы рәисе. Понятие о живом театре. Biz монда тире театр төшенчәсе турында сөйләшәбез, чөнки театр ул табигый, тире организм, ясалма булмаска тиеш. Ничек итеп сәхнәдә чын тормыш булуына ирешергә дигән сорауларга тукталдык. Катнашучылар кызыксына, мөһим сораулар бирә. Шуңа да без кирәкле эш башкарабыз дигән фикер килде. Юкка килмәгәнмен дип уйладым. Что я не зря сюда приехал. Шундый менә безгә Нәүрүз форумы мөмкинлек биргән өчен зур рәхмәтлемен, чөнки үзем Петербургка барып Фельштинскийны күрә алмасым. Ул шул хәтле гади икән, шул хәтле үзенә якын карата һәм аны аңлыйсың, нәрсә әйткәннәрен. Бүген генә теоретик ягын карасак, инде икенче көннәргә ул безгә этюд белән эшләрбез дип күнегүләр биреп җибәрде. Аның үзенчәлекле ысуллары, ул этюд ысулы белән эшли. Теге спектакль, ул режиссер да, профессор, бик данлыклы кеше дип әйтергә кирәк. Үзенең ысуллары булгач, миңа бик кызык булды. Үзем дә хәзер әзрәк укыта башлагач, әзрәк дип инде 2 ел укытам инде. Минем быел курс чыга. Зөлфәт Закиров белән бергә җыйган һәм тәҗрибә кирәк, эшләргә кирәк, балаларга нәрсәдер аңлатырга кирәк, кешеләрдән, студентлардан артист ясарга кирәк һәм аның ысуллары күп булырга тиеш. Инде Станиславский системасы бар, менә Фельштинскийның үзенең инде үз системасы бар. Шуңа күрә төрле ысулларны белеп, ул педагог өчен бик җайлы була. Нәүрүз форумында 12 секция эшләде. Әлеге белем бирү дәресләре төрле мәйданчыкларда узды. Алар арасында Камал театры, Әкият Курчак театры, Кариев, Качалов театрлары, Шәрек клубы, актерлар йорты һәм хәтта Тукай әдәби музее. Сез күрәсез, без монда аралашу, общение не только внутри форума. Аралашу форум эчендә генә булмасын дидек. Казанның башка оешмаларында да бу чара белән кызыксынсыннар иде. Катнашучылар да Камал театрын гына түгел, төрле мәйданчыкларны күрә алачак, атмосфераны сизәчәк. Быел актерлык осталыгы, сөйләм теле, режиссура, пластика, театраль тәнкыйть, сәхнә бизәлеше буенча дәресләргә тагын 2 остаханә өстәлгән. Форумда музей һәм театр архивы дигән секция эшләде һәм беренче тапкыр музыкаль театр турында сөйләштеләр. Музыкаль театр турында күптән инде сүзләр йөри. Кирәкме ул безгә, булырмы ул бездә? Шуңа күрә без уйладык та, менә быел шундый укуларны бик тәҗрибәле педагогларны чакырттык. Минемчә, бик күп кенә сорауларга җаваплар алырбыз дип уйлыйм. Чөнки минем уйлавымча, музыкаль театр, татар театры ул гомумән музыкаль драматургиябыз, ул барбер кырылган музыкага, җырга. Нәүрүз фестиваль форумын оештыручы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы. Бер елда ул белем бирү форумы буларак оештырылса, икенче елда дөньяның төрле театрлары үз спектакльләрен тәкъдим итә. Ике арада дуслык җепләре урнаша. Төркия театры белән дә әнә шулай аралашып киткәннәр. Күптән түгел Камаллылар Әнкарага бары фестивальдә катнашып кайтса, бу юлы төрек артистлары үзләре килгән. Bizim için çok güzel ve tuhaf bir histi. Çünkü Безгә монда бик шады, безнекенә охшаган мәдәният шул вакытта башка төрле дә. Сездә рольне репетициягә инде өйрәнеп киләләр икән, без йөри өйрәнәбез. Тагын шунысына игътибар иттек. Мондагы кешеләр тыныч һәм әкрен, бездә тиз һәм хисле. 6 көнгә килергә тиеш идек, 4 кенә көн булабыз. Чөнки Петербургка китәбез. Казанны карадык, Кремльне күрдек, тик безгә бу җитмәде.
Төркиянең дәүләт театры Казанда Нәүрүз фестивале кысаларында болгар драматургы Недялка Йордановның Гонзаганың үлеме дигән спектаклен тәкъдим итте. Аны режиссер Фәрит Бикшәнтаев куйган, рәссамы Сергей Скоморохов. Спектакльнең премьерасы Төркиядә 2023 елның ноябрендә уза һәм тамашачы тарафыннан зур уңыш казана. 93 тапкыр күрсәтәләр. Мин аны күптән инде студент чакта, менә шуны куярга иде дип, һәм менә искә төште, мин тәкъдим иттем, алар хупладылар. Минем өчен тәҗрибәдә булды. Чөнки мин беренче мәртәбә шул бүтән илдә спектакль куям. Авырлыгы иң читене шул тәрҗемә белән эшләү, анысы читен булды. Чөнки без монда ничектер бер-беребезне бер караштан аңлыйбыз сыман. Анда инде менә шуннан соң мин аңладым, бераздан аңладым, күп сөйләргә кирәкми, күрсәтергә кирәк. Үзем уйнап күрсәткәч, шундый аңлыйлар. Казан тамашачысы Төркиянең Коня шәһәреннән килгән данлыклы дәрвишләр биюендә карый алды. Шулай ук камаллыларның элекке дусты Мәскәүнең Малый театр труппасы да спектакльләрен тәкъдим итте. 1 июньдә түгәрәк өстәлдә Нәүрүз форумына йомгак ясаячаклар. Илгира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Чулпан үзешчән театрында премьера. Ижаудан безнең репортаж. Без әгәр дә башкача яшәгән булсак, бу яшькә кадәр яши алыр идек микән? Картиналарында кеше язмышы, Әлфия Мөхәммәтова күргәзмәсе. Эшләрем дөньяның 14 музеенда саклана. Бу минем өчен зур казаныш. Авылда туып үсеп, гомер уздырган хатыннар бергә җыелып, михнәт, мәхәббәт, аерылышу, яшәү һәм үлем, мәңгелек турында сөйләшә. Чулпан үзешчән театры Ижау тамашачыларын тагын бер премьера белән сөендерде. Май айында Шубага спектаклен куйдылар. Геройларның хатирәләре шәхси язмышлары гына түгел, аларда халкыбызның үткәне чагыла. Спектакльне өлкән буын гына түгел, яшьләр дә кызыксынып карады. Үз хәбәрчеләребез дәвам итә. Чулпан театры үзешчәннәрен тамашачылар алкышлар белән каршылый. Алар куйган һәр спектакльне көтеп ала, яратып карыйлар. Чулпан труппасы Ижауга кабат театр рухын кайтарды. Оешканнарына 15 елга якын. Шубага спектакле алар репертуарында 6-нчы тулы канлы сәхнә әсәре. Биш әби бакыйлыкка күчкән ахирәтләрен төн саклыйлар. Дуга кылу белән бер рәттән дөнья хәлләрен сөйләп алалар, үткәннәрне искә төшерәләр. Аларның хатирәләренә үзләренең яшьлеге, мәхәббәтләре генә түгел, ил тарихы сыйган. Пьесада сугыш еллары һәм хәтта аңа кадәрге ачлык, колхозлаштыру, репрессияләр чоры хатирәләре. Колхозга куып көтә башлагач, кешеләрнең атларын, сыерларын җыя башладылар. Рольләрдә өлкән буын. Спектакль геройларының язмышы аларга якын һәм аңлаешлы. Әби бабалары, әти-әниләре кичергән һәм аларга сөйләп калдырган. Репетицияләрдә шуларны искә ала кабатладык диләр. Кыен булды. Авыр спектакль. Җылай өйрәндек. Төрле кызганыч җирләрдә куркыныч. Анда ачлык вакытлары тоже аларны сөйләргә бик куркыныч. Минең роль кыска булса ла, шул кадәре авыр булды миңа. Йөрәкләрем менә алай дип хугып ысынлап үлгән кеше менә терелгән кебек булдым. Земфира Мусина вафат булган Сәрия ролендә. Ахирәтләре дини юла буенча аны төн саклый. Сәхнәдә элеккеге тормыш рухы, экранда булгавыр елларны чагылдыручы сүрәтләр алышына. Әбиләр дә шул елларга туры китереп киенгән. Киемнәргә һәм реквизитка кытлык юк. 15 ел дәверендә Чулпан театрында аларны бөртекләп җыганнар. Спектакльдә исә елата гына түгел, елмайта торган урыннар да бар. Авыр язмыш кичерүләренә карамастан геройлар күңел төшенкелегенә бирелмиләр. Җырлап та, биеп та алалар. Рафиля Расулева уйнаучы да, спектакльне куючы да. Театр сәхнәсенә ихластан бирелгән. Казан дәүләт мәдәният институтына укырга кергән. Үзешчән театрының да белемле, тәҗрибәле режиссеры булырга тиеш дип саный. Баштарак үзешчәннәрне тарту кыен булса, хәзер уйнарга теләк белдерүчеләр арта. Бу спектакль алдыннан да кызыксынучылар мине дә труппага алыгыз әле диючеләр булган. Тамашачы әбиләрне исән итеп күрә, әсәр буенча алар инде бакыйлыкта. Табагач белән Шубага тоткан булганнар. Һәм шуның буенча фани дөньяны иң соңгы булып Сәрия калдыра. Әбиләр аны бакыйлыкта каршылый.
Әле безгә ерагара поездга утырып, җитешәем дип, шушында килеп җиттем. Бу Чулпан ансамблен бик яратам. Аларның җырлары, спектакльләре күңелгә бик ошый. Шуңа күрә татар театры һәр вакытта да булып торсын, яшьләребез татар телен белеп торсын. Зал буш, ләкин әле минем күңел тынычланмый, әле мин бер тәүлек шушы спектакль шоуында йөрәячәкмен. Һәм инде әле менә үзем спектакль уйныймын. Үзем уйлыйм. Менә бу төшен бу эшләргә кирәк иде дип. Чөнки тамашачының реакциясе бар әле. Туктап калырга кирәк, нәрсәдер өстәргә кирәк. Чулпан театры бу спектакльне Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 79 ел тулуга багышлап, җиңү алып килгән май аенда куйды. Аны карарга тамашачылар Ижауга якын бистәләрдән дә килде. Ижаудан Нәзир Нугманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Төмән драма театрында Әлфия Мөхәммәтованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Җир тамырлары дип исемләнгән әлеге күргәзмә Әлфия ханымның 50 еллык иҗатына һәм Төмән өлкәсенең 80 еллыгына багышланды. Биредә 15 төрле техникада ясалган 100дән артык эш тәкъдим ителде. Бу картиналар дөньяның нәфислеге, кешеләрнең язмышлары турында сөйләшү, дип җиткерә автор. Тулырак киләсе видео язмада сөйләрбез. Болашактан уканын яраткан уенчыклары буяулар һәм пумалар. Һәм гадәттә кичләрен дуслары белән урамда уйнавы өчен рәсем дәресләренә әверелә иде. В 6 классе твердо уже. 6 сыйныфтан ук мин рәссам булачагымны һәм бу һөнәргә кешеләрне өйрәтәчәгемне үземә хыял итеп куйдым. Сәнгать мәктәбендә укымасам да, янымда ярдәм итәрлек кеше булмаса да, мин бик тырыштым. Хыялымны тормышка ашыру юлында нык булдым. Әлфия Мөхәммәтова Мәдәният институтына укырга керергә дип 2 тапкыр дәгъва кыла. Беренче уңышсызлыктан соң ул көндәш штукатур булып эшли, ә кичләрен сәнгать осталыгы курсларында укый. Хезмәт юлын ул Мегион мәктәбендә рәссам укытучысы буларак башлый. Я восхищаюсь тем, что вот все эти годы Ул шактый таләпчән укытучы. Аны йомшак дип әйтеп булмый. Әмма аның ярдәмендә без һәр вакыт яхшы нәтиҗәләргә ирешәбез. 50 ел эшләү дәверендә рәссам 1000ннан артык күргәзмә оештыра, һәм аларның һәрберсенең үз үзенчәлеге бар. Я определила для себя, у меня есть просто одна тема. Эшләремдә үзем өчен бер баш теманы билгеләдем. Ул да булса этника. Ул мине бик кызыксындыра. Дөнья халыкларының милли үзенчәлеген, ислам динен сәнгати сурәтләү темасы. Җир тамырлары күргәзмәсе рәссамның шәхси иҗатының 50 еллыгына багышланган. Биредә төрле техникада ясалган 130га якын эш күрсәтелгән. Алар барысы да 1 ел эчендә язылган. Эта работа в 2 сложных техниках выполнена. Бу эш 1 юлы 2 катлаулы техникада башкарылган. Керамика һәм бакырда кайнар эмаль. Ягъни үзәктәге панно керамикадан, ә кырыйлары кайнар эмальдән эшләнгән. Әлфия ханым өчен иң кадерле эшләр ул нефть кулланып ясалган портретлар. Бу техниканы тик берничә кеше генә үзләштергән. Әлфиянең әтисе Себердә беренче булып берничә нефть ятмасын ачкан. Шуңа күрә кара алтын белән эшләнгән беренче портреты әлбәттә әтисенә багышланган. У меня есть несколько музеев, где находятся мои работы, в 14 музеях. Минем эшләрем дөньяның 14 музеенда саклана. Шуларның берничәсендә нефттән ясалган портретлар галереясы урнашкан. Бу минем өчен зур казаныш. Җир тамырлары күргәзмәсе 2 ай дәвам итәчәк. Шул вакыт эчендә йөзләгән төмәнлеләр Себер тарихына, ислам диненә һәм Әлфия Мөхәммәтованың шәхси тормышына сәнгать аша кагыла алачак. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенгә менә шулар. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин булыгыз.